Эфирдан алқар вақты студияда Алсын Риева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Іші де бара, нәтижесі де қуандыра. Республикада урық жию ішлері кірді. Мироновская 19 сорты белән әтилле улы фермерлар Рафиковлар инде 3нче ел рәттән эшитә. Быел ул рекордлы уңыш биргән. Һәр гектарыннан фермерлар 75 центнер уңыш җыеп ятулары. Бір қотлы булмагыз. Ознакайда кыргалдарлар саны арта. Убедили потерпевшую осуществить перевод денежных средств на сумму 145 тысяч рублей на свою банковскую карту, которой неизвестны лица похитили. По данному факту возбуждено уголовное дело по части 2 статьи 159 Уголовного кодекса Российской Федерации. Иминдік қағиделері. Балаларны машинада йөртү үзенчәлекләре катгыйлана. Алар минем курыкмыйлар, һәр вакыт үзләре машинага утыру белән әни ременнарны эләктерәле дип сорыйлар. Татарстанда кызу урак өсте. Соңгы берничә көндә яңгырлар эш барышына кымаушаулык тудырса да, авыл хуҗалык хезмәтчәннәренең максаты бер булган уңышны тиз арада җыеп алу. Быел уңыш шәп дип белгечләр. Безнең иҗат төркеме район һәм республика өчен рекордлы саналган будай уңышын күрер өчен Наил Рәфиков фермер хуҗалыгында булып кайтты. Сүз Рәдифә Нугмановага. 200 гектар уҗым, 500 гектар собан будайы, 300 гектар рапс, 250 гектар кора будай һәм борчак. Бүген әтиле улы Наил һәм Илдар Рафиковлар 2000 гектар җирне эшкәртә. Бу көнгә алар әкренләп үз җаебыз белән килдек диләр. Агроном җитәкче сыйфатында күп еллар район һәм республикага хезмәт иткән Наилга үз фермер хуҗалыгын игенчелекнең заманча кагыйдәләренә таянып төзәгән. Бүген алар командасында 14 кеше эшли, 8 тракторчы, 2 машина йөртүче һәм 4 ярдәмче эшчеләр. Полностью освоенный севооборот. Шәшү әйләнешен төгәл үтәбез, техникабыз бар. Соңгы елларда 100 миллион сумлык техника гына алдык. Лизинг түлибез. Әлбәттә, тик уңышлы эшләгәч ул авырга килми. Иң мөһиме технологияне үтәү, ул вакытында һәм сыйфатлы итеп эшләү дигән сүз. Мы, конечно, платим лизинговые платежи, но получая такие высокие урожаи, нам нетрудно платить лизинговые платежи, потому что если не будет орудий труда, то невозможно вести технологию. А технология – это сроки, качество. Бу сорт будайны фермер 3 ел элек Курск өлкәсендә сатып алып утырткан. Беренче еллык шәп яралган уңышның сере минераль ашсамаларны вакытында кертү, кирәк булганда шүбүләннәр һәм корткычларга каршы эшкәртү. Иң мөһиме үз эшеңне яратып башкару, ди фермер. Мироновская 19 сорты белән әтилле улы фермерлар Рафиковлар инде 3нче ел рәттән эшитә. Быел ул рекордлы уңыш биргән. Һәр гектарыннан фермерлар 75 центнер уңыш җыеп ятулары. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматларына караганда, бүген районда 4631 гектар мәйданда ашлык суктырылган. Бу планның 16% тәшкил итә. 14500 тонна ашлык җыеп алынган. Уртача уңыш гектарыннан 31,4 центнер тәшкил итә. Радифа Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Кыргалдарларның шалтыратулары дәвам итә. Атна сайын районыбыз, шәһәребез кешеләре таныш булмаган кешеләргә ышанып, аларның телефон күрсәтмәсе буенча мошенникларның счетларына миллионнарча акча күчерәләр. Күпчелек очракта аны берничек тә кайтарып та булмый. Азнакай районында да шу мафияларның һөҗүме көчәйгәннән көчәя бара. Теманы Илмир Шәрифуллин дәвам итә. Мошенниклык гамәлләре турында даими искәртеп торуга карамастан, кызганычка каршы алар кармагына эләгүчеләр һаман очрап тора. Ичке эшләр бүлегеннән алынган мәгълүматларга караганда, дежур шәскә гариза белән Актүбә бистәсендә яшәүче 1998 елгы хатын-кыз алдау юлы белән 145 мең сумлык акча урлап, зур зыян салган. Моннан тыш, дәүләт хезмәтләре шәхси кабинетына хокуксыз кергән, билгесез затны җинаять җаваплылыгына тартуны сорый.
Алдан тикшерү күрсәткәнчә, ачыкланмаган затлар зыян күрүченең дәүләт хезмәтләре шәхси кабинетыннан логин һәм паролен үзләштереп, аның исеменә шәхси кабинетта фиктив финанс документ беркеткәннәр. Аны телефон аша акчаларын куркынычсыз счетларга күчерергә кирәклегенә ышандыралар. Нәтиҗәдә акчасыннан җилләр исә. Убедили потерпевшую осуществить перевод денежных средств на сумму 145 тысяч рублей на свою банковскую карту, которую неизвестные лица похитили. По данному факту возбуждено уголовное дело по части 2 статьи 159 Уголовного кодекса Российской Федерации. Бүген технологияләр бер урында тормый, кешеләрне ялгыш юлга этәрү өчен мошенниклар барлык мөмкинлекләрне куллана. Шунысы аяныч. Кыргалдарлар урлаган акчаларны кире кайтару бик авыр. Шуны һәркем аңласын иде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. 26 июльдән балаларны машинада йөртү кагыйдәләре яңартылды. Хәзер 12 яшькә кадәр һәр бала махсус җайланмада гына булырга тиеш. Бу таләп һәркем өчен мәҗбүри. Теманы Алия Моратова дәвам итә. Елена Гарипова 3 бала әнисе. Балаларның шатлыгын күрү зур бәхет булса, аларның сәламәтлеге һәм иминлеге иң зур бәхет. Шуңа күрә балалар мәйданчыгында уйнаганда да, юлда барганда да сак булу кирәклеген белә. Автомобильдәге махсус утыргыч аның өчен мәҗбүри кулланма. Машинада детский кресло бик мөһим әйбер дип уйлыйм. Чөнки ул безнең балаларның саклыгы өчен җавап бирүче. Мин бәләкәйдән үк балаларны өйрәттем детский кресло бик җайлы дип, һәр вакыт бәләкәйдән үк аларны эләктердем. Шуңарга алар минем курыкмыйлар, һәр вакыт үзләре машинага утыру белән әни ременнарны эләктерәле дип сорыйлар. Яңа кагыйдәләр буенча җайланманы яшь буенча түгел, ә баланың авырлыгы һәм буе буенча сайларга кирәк. Эленаның олы улы Рамазан метр ярымнан үсеп киткән. Шуңа күрә машинаның алгы утыргычында да балалар җайланмасыз йөрергә хокуклы. Мен бәләкәй чакта мин креслода утырдым. Хәзер мин үстем, мин общий ремгә эләктерәләм. Хәзер бары тик заманча иминлек таләпләренә генә туры килгән креслоларны кулланырга рөхсәт ителә. Алар баланы нык тотарга һәм авария очрагында максималь саклауны тәэмин итәргә тиеш. Кагыйдә бозу өчен штраф 3000 сум, такси йөртүчеләргә 30 меңгә кадәр. Моннан тыш кресло таләпләргә туры килмәсә, юл транспорт һәлакәте очрагында иминiyet түләүләрен кире кагарга мөмкинләр. Детское удерживающее устройство – это конструкция, предназначена для перевозки Балалар детей. автоутыргычлары балаларны гомеренә һәм сәламәтлегенә зыян китерү куркынычын киметү максатларында каралган конструкция. Кайышлар, сыгылмалы элементлар, адаптерлар, фиксаторлар балаларны автомобильләрдә йөртү җайланмалары булып саналмый. Не являются детскими удерживающими устройствами. Әтиәниләр өчен дөрес җайланма сайлау зур җаваплылык. Вероника Вильданова да моңа җитди карый. Выбирали по стандартам, по критериям, чтобы подходило по его весовой категории, по возрасту и по росту уж, естественно. Вероника фикеренчә, юл кагыйдәләрен балага бәләкәйдән өйрәтү кирәк. Бу гадәт аларның киләчәгенә дә файдалы булачак. В первую очередь за безопасность детей отвечаем мы, родители. Мы выбираем самое безопасное для наших детей. Яңартылган таләпләр инде гамәлдә. Кресло куллану штрафтан котылу гына түгел, баланың тормышын саклау өчен дә иң мөһим чара. Алия Моратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 1 августтан 10 августка кадәр Әлмәттә дети на дорогах юлда балалар профилактика чарасы үтә. Әлмәтләрнең юл кагыйдәләрен ничек үтәвен 24-нче Күкчәчәк балалар бакчасы тәрбияләнүчеләре тикшерде. Алар ЮХИДИ инспекторлары белән бергә шәһәр урамнарына чыкты. Вот, ребят, посмотрите, зеленый ему горит, а он правильно переходит на велосипеде? Как? 24-нче балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр һәм аларның әти-әниләре бүген гадәти булмаган чарада катнаша. Аларның максаты юл хәрәкәтендә катнашучыларга юлда йөрү кагыйдәләрен искә төшерү һәм белешмәләр тарату. У нас проходят оперативно-профилактические мероприятия «Дети на дорогах». Вот вы у нас подросток и на электросамокатах. Вот расскажите нашим детишкам из детского сада номер 24, как правильно переходить проезжую часть на электросамокате. Обязательно встать с электросамоката, увидеть, что вокруг нет машин, которые едут на тебя, и, соответственно, на ногах, в самокатах, перейти дорогу. Әти-әниләр дә бу мәсьәләгә битараф түгел. Кайбер гаиләләр өчен бу тормыш дәресе. У нас папа попал в аварию. Несколько лет назад его сбила машина. На
пешеходном переходе на зеленый свет светофора. К сожалению, но он был на велосипеде. С тех пор в нашей семье все железно. Всегда шлем, всегда светофор, всегда зебра. Я стараюсь часто посещать такие мероприятия, так как и сам работаю в бюджетной сфере в школе. Поэтому считаю то, что как бы детей и родителей объединяет что-то общее. Чараны оештыручылар фикеренчә, кагыйдәләрне балачактан өйрәтергә тиешләр. С самого рождения наши дети становятся полноправными участниками дорожного движения. Даже в коляске он уже участник дорожного движения, пешеход. Поэтому родителям рекомендуется, чтобы они каждый раз, когда выходят на улицу, когда видят те знаки, когда переходят дорогу, объясняли детям вот эти элементарные дорожные правила. Как правильно переходить и самим, конечно же, не нарушать эти правила, самим быть примером для своих детей. Юхиды инспекторлары өлкәннәрне дә балаларны да игътибарлы булырга чакыра. Мондый оператив профилактик чаралар әле дәвам итәчәк. Чөнки балалар катнашындагы авариялар статистикасы коточкыч. Агымдагы елның ярты елы эчендә теркәлгән барлык һәлакәтләрнең 48% җәяүле балалар катнашында булган. Велосипедта йөрүче балалар катнашында 30 юл транспорт һәлакәте һәм бәлик булмаган механик транспорт чаралары йөртүчеләр катнашында 11 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. 68 очракта юл транспорт һәлакәтендә балалар үзләре гаепле. Госавтоинспекция МВД по Республике Татарстан. Татарстан Республикасы буенча Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт автоинспекциясе 2025 елның 1 ярты еллыгында балалар катнашындагы аварияларның начар статистикасы турында хәбәр итә. Узган елның шушы чоры белән чагыштырганда юл транспорт һәлакәтләре саны 27 фактка һәм яраланган балалар саны 27 кешегә арткан. Числа ДТП на 27 фактов и раненых детей на 27 человек. Моннан тыш 24-нче балалар бакчасында светофор көненә багышланган чара узды. Тәрбиячеләр белән бергә балалар светофор турындагы табышмакларны чиштеләр, юл билгеләрен өйрәнделәр һәм бәйгеләрдә көчләрен сынап карадылар. Әти-әниләр дә читтә калмады һәм нәниләргә актив ярдәм итте. Программаның иң мавыктыргыч өлеше күңелле стартлар булды. Монда юл йөрү кагыйдәләрен белүгә генә түгел, җитезлеккә дә бәя бирелде. Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Узган шимбе Кишишат авылында урнашкан ипподром от спортын яратучыларны ел сайын үткәрелә торган Татнефть дерби ярышларына җыйды. Киеренке көрәш, җайдакларның һәм атларның идеаль килешеп эшләве тамашачыларга онытылмаслык хис кичерешләр белән әйтте. Әлеге дәрәҗәле ярышларда җиңү от спорты элитасына юл ача. Шуңа күрә бүләкләр өчен Татарстанның һәм күрше төбәкләрнең иң яхшы җайдаклары көрәште. Программада 9 төрле тематик йөгереш. Анда чиста Орлов юртаклары һәм татар тукымлы атлар катнашты. Пойнида 14 яшькәчә балалар да үз көчләрен сынап карый алды. Татнефть компаниясенең 75 еллыгына багышланган 3 яшьлек юртак атларда җайдакларның ярышы аеруча кызыксыну уятты. Аларга 1670 метр араны үтәргә кирәк иде. Беренче урында Россиянең халыкара класслы иң яшь оста атчысы Эдуард Большаков яулады. Мондый нәтиҗәгә җайдак теләгән һәркем ирешә ала ди. Любой желающий может. В свое время я тоже пожелал, и я оказался тут, и занимаюсь этим профессионально. Мне нравится, я получаю удовольствие. Яхшы нәтиҗәне Җиһангиров Азамат та күрсәтә. Белла Мисс атын ярышларга 2 ай дәвамында әзерли. Ул перспективалы ат. Бу дистанцияны аның белән үтәргә хыялландым һәм ул минем теләгемне чынга ашырды дип уртаклаша җайдак. Юлны бик яхшы үттек. Ну, әзрәк хаталар булды, конечно, но хата булмыйча тормый. Шул тагын юллар әйбәт, бөтен әйбер яхшы. Атны көчле икәнен белгән идем, но көчле конкурентлар бар иде. Но барыбер ат үзенекен эшләде. Без аттан нәрсә көттек, шул булды.
Бәйгедә катнашырга Татарстан Республикасына һәм күрше төбәкләр Башкортстан, Марий-Эл һәм Чувашиядән җайдаклар җыела. Нефтчеләр от спорты мәктәпләрен ачып һәм аларны финанслап, от спортына масса күләм характер бирүгә ирешә. Бүген бу файдалы спорт төре белән 300дән артык бала шөгыльләнә. Отчылыкка ярдәм итү барлык этапларны от үрчетүдән алып, булачак чемпионнарны тәрбияләүгә кадәр кылычлый. Һәм куанырлык нәтиҗәләр дә бар. Узган ел Татнефть от спорты мәктәпләрендә тәрбияләнүчеләр 340 призлы урынга ирешә. Балалар өчен махсус программа әзерләнгән иде. Алар атларда йөреп карый алдылар, уеннар уйнадылар, җырлар җырладылар һәм аниматорлар белән бергә биеделәр. Шулай ук танып белү остаханәләрендә актив катнаштылар. Барлык балаларны баллы мамык белән сыйладылар. Бик шады, бик яхшы ясаганнар. Балаларга да кызык, безгә атларны карарга бик кызык булды. Күбрәк шундый мероприятиялар булса, нәйбәт булыр. Всегда на высшем уровне, всегда очень массово, масштабно. И, в общем, досуг для каждого, и для ребенка, и для взрослого зрителя. Яхшы нәтиҗә күрсәтүчеләр 30 август Казанда узачак Россия президенты призына от чабышларында да катнаша алачак. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Лучәлмә төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.